Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин, вәл гакыйбату лил муттакин, вассалату вассаламу аля расулихи сәййидина ва хабибина Мухаммадинил Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләм ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгин, әмма бәгъд. Кадерле милләттәшләрем, Дин кардәшләрем, Әссәләмү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Сезне барыгызны да изге Рамадан ае башлану уңаеннан ихлас кальбемнән тәбрик итәм, догалар белән котлыйм. Аллаһ Раббыбыз ураза хакында Коръәни Кәримдә болай дия: Әгузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Я әйюһәлләзина аману кутиба алейкумус сияму кама кутиба аләлләзина мин кабликум ләгалләкум тәттәкун. Садакаллаһул газыйм. Эй иман китергән бәндәләр, кешеләр! Сездән алдагы халыкларга, кавемнәргә боерылган әмер кебек, сезгә дә ураза тотуны әмер иттем, фарыз ителде. Шаять сез гөнаһтан куркучы булырсыз, ягъни ихласлы булырсыз. Бакара сүрәсе, 183 нче аяти кәримә. Елның иң фазыйләтле вакыты, Рамадан ае, Рамазан башланды. Иң кыйммәтле 30 көн һәм 30 төн дәвамында галәмнәрнең тәрбиячесе, хуҗасы Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләгә якынаерга, күңелләребезне сафландырырга, уй-фикерләребезне пакьларга омтылабыз. Бу дөнья мәшәкатьләрен артка чигереп, төп игътибарыбызны гыйбадәткә юнәлтү, җаннарыбызны рухи азык белән тукландыру чоры. Ризык белән судан тыелудан гына торса, Рамазаныбыз буш, уразабыз ятим булыр иде. Рамазан аен Коръәни Кәрим укып, таравих намазларын башкарып, ихлас гыйбадәттә вә тирә-юньдәге кешеләргә изгелек-игелекләр кылып үткәрергә тиешлебез. Без барыбыз да Рамазанның йөрәкләребезгә аерым бер рухи тәэсир итүен беләбез. Аның сәбәбе ризыктан вә эчемлектән тыелуда гына түгел. Бу рухи көчне Аллаһ Раббыбыз безгә туганлык һәм кардәшлекне ныгыту, игелекле изгелекле гамәлләребез белән якыннарыбызны кайгырту аша бирә һәм шул рәвешле иманыбызны ныгыта. Дин кардәшләремне, сезне, хөрмәтле милләттәшләрем, газиз диндәшләрем, изге, шәрәфәтле Рамазан ае башлану белән ихлас кальбемнән тәбриклим. Раббыбызга кыла торган догаларымда һәрберебезгә тынычлык, сәламәтлек, һәртөрле бәла-казалардан Аллаһ Раббыбыз үзең сакла диеп, имин булуны теләп, иман байлыгын сорап калам. Изге гамәл, изге гыйбадәтләребез, изге догаларыбыз Аллаһ Раббыбыз хозурында кабул булып, аның олы әҗер вә савапларына ирешергә дә насыйп ителгәннәрдән булырга Аллаһ Тәгалә җөмләбезгә насыйп кылсын. Вәссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ.